Муса Җәлил, Тау елгасы. Ник ярсый бу елга? Ник шаша, ник таша? Төн акса ни була? Җәй гына уртача. Нигә бу дулкыннар, нигә бу күбекләр? Нидәндер куркынган, котырган кебекләр. Бер ага җәелеп, кинәеп, кинәнеп, ярларга бәрелеп, нәрсәдер сөйләнеп, бер кинәт котырып, сикерә ташларга, бер анан омтылып, чокырга ташлана. Бу нинди наян су? Кем айкый соны астын? Ник болай ул ярсу? Ник болай ул шашкын? Түзмәдем, ахрысы, сорадым елгадан. Ник, дидем, сабырсыз, тынычсыз син һаман? Мин, диде, бик озак яттым җир астында. Иреккә, диде, сусап һәм йончып салкынга. Мин булдым коллыкта, тарлыкта, хурлыкта. Мин хәзер кинәнәм җир, һава муллыкка. Елларча җыйналган нәфрәтне һәм дәртне мин хәзер чыгарам, йөрәкле, гайрәтле. Мин көчле, ирекле, дулкынлы, күбекле. Алдыгым өметле, бүгенгем көйрәкле. Мин котлыйм кояшны, мин хурлыйм җир астын. Шунарга мин ярсу, шунарга мин шашкын.